Сәхнәбезгә популяр җырчы Әлфинә Әзгамова чыга. Әлфинә Әзгамова. Бұл біздің татар эстрадасының Алла Пугачевасы. Хамава Әлфинә. Менә Әлфинә апаның жырын тыңладық та, мен өзім тыңладым, білмеймін сен тыңлағансың микән. Юк микән, аңласаң аңла дип жырлый ул. Киштанна. Әйе. Менә мен ойланып қойдым қазір. Хатын қызлар үзләре аңлыйлар микән алар берәр кашан. Менә шаккатып әйтәсем килә, кичә хатыным белән тормыш иптәшем белән дә сөйләшеп утырабыз. Ул мин әле аның турында уйламадым. Ул инде җәй көне кая ял итәргә барырга уйлый. Тегесе ошамый, монсы ошамый. Әллә инде мифик җир кирәк аңа белән Мифик җир беләсеңме кая? Кая? Мифик җир ул иртәгә.
Иртәгә без нәрсәдер эшли башлыйбыз. Иртәгә без гомумән яңа планнар корабыз. Яңа тормыш башлыйбыз. Бөтен нәрсә иртәгә. Менә ул чынлап та инде мифик җир. Ну, бәлки ансы шулайдыр, ә менә премия бүген. Шунсы безне шатландыра, бүген монда пирамидада. Танылган җырчылар, популяр артистлар да бүген монда шундыйларның берсе Мәскәү җырчысы, Татарстанның атказанган артисты Халидә Бегичева. Каршы алыгыз. Sizden indi haller var, talıda yaprak minde sağını. Sizden indi haller var. Dağ astında salkını çişime, ağıp düşe ulakka, sağınılarım eytiriydim. Cilide ismi uyakka, sağınılarım eytiriydim. Cilide ismi uyakka. Büyük dağının başlarında yolunuz üsken korknarar. Karala bakıp ayrılarım, cırlasam şuna para. Karala bakıp ayrılarım, cırlasam şuna para. Olmalar üzeridimle, bağlar bat üzeridim. Yanıma sağ bu yürekkeyim, sağınuğa düzeridim. Yanıma sağ bu yürekkeyim, sağınuğa düzeridim. Salkın çişime buylarında atlılar içirsen iyiydi. Tuğan üsken illerinde mühemmerek içirsen iyiydi. Tuğan üsken illerinde mühemmerek içirsen iyiydi. Bizde büyük dağlar varla, dağ sırtında dallar var. Dalıda yaprak minde sağını, sizden indi teller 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 var. Татарстанның атказанган артисты Халидә Бегичева. Рәхмәт, Халидә ханым. Сездә ни хәлләр бар ди? Ни хәлләр соң пирамида? Армадыгызмы? Ничәктер сүлпән сезнең алкышларыгыз. Юк, әйдәгез бер көчле итеп алкышлап алыйк әле. Армадыгызмы, юкмы? Юк, булай булгач була. Беләсеңме, Булат, берничә кешегә карап тордым, бәлки арып, бәлки бүтән сәбәпләр аркасында кайтып киткәннәрдер. Ләкин менә монда утыручылар, мондый кешеләрне мин шулай дип уйлыйм. Менә ничә сумга билет алдыгыз, әйт әле миңа. Вот кызык өчен генә. Айдар абый, менә синең кырыйда абый утыра. Бу абый балкымда хатын алып бирде ди. Мин алмадым ди. 23 февральгә бүләк ясаган. Апаҗан, ничә сумга алдыгыз билетны, әйтегез әле. Вот 5000, 6000. Айдар абый сезгә арттырып сатканга. Перепродал. Сез каян таптыгыз перекупщикларны?
Мындай кешеләр беләсеңме ничек менә ашны аша бетергәч ипи белән сапырып бетереп менә шулай ашаучылар дип уйлыйм мин. Чөнки арсалар да барыбер утырып пока җырда бетермәя мен бер кая кайтам. Нәрсә халыкны кумакчы буласыңмы? Юк. Сиярсә. Тыңламагыз гайратны дустар, дәвам итәбез әйдәгез. Айдар абый үзе генә ул теге сикеренеп утыра, ул молодец, конечно, ул яктан. Ярар. Дәвам итәбез. Премиялар тапшыру тантанасын. Дәвам итәбез һәм сикереп утыру дигәнне мин зрәгә генә әйтмәдем. Хәзер сәхнәгә чыгачак җырчы бик сикерә җырлый. Ул да булса 150 килолы Рифат Зарипов. 150 диярның 50-сендә юк бит әле. Yakın körüp жыйылган сезне дуслар, дусларсыз яшәп булмый бу дөньяда. Тормыш матур булган ул дуслар булса, якын туганнар гел яныңда булса, туган томашалар, кадашалар, уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ашалар. Туган томашалар, кадашалар, уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ашалар. Матур теләкләр сезгә һәммәбездән, Кода күрше күләннән. Баллансын әйдә әше шәрәбеләр, кияү киленне сөеп үпкәндә, бергә туган томашалар, кадашалар, уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ашалар. Туган томашалар, кадашалар, уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ашалар. Молодцы, дуслар! Bir beyler bitti gitti. Tuğan tuğaşalar, kadaşalar. Yatlarını canğa kırtmi gel uregiz, ömür keylerinin parlı seyleri. Dağıt getirini bitsin her günügiz, kaygı hasretler üsün eğlenip birge. Tuğan tuğaşalar, kadaşalar, uynap gülüp җырлап биеп күңел ашалар. Туган томашалар, кадашалар, уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ашалар. Уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ашалар. Уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ашалар. Туган томашалар, кадашалар, уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ашалар. Рифат Зарипов, артист, юморист, пародист. Бик зур рәхмәт. Алланың рәхмәтләре. Шәп егет. Рәхмәт. Рәхмәт Рифат үзеңә. Рәхмәт бик зур, бик яраттылар. Әле рәхмәт ямчы уйлыйсың, җырлап яшәгәч, тормыш алай авыр түгел дигән сүз бит инде булмый. Миллионнар булмаса да хәзер кешеләрне чара яши дип әйтеп булмый бит. Гаиләдә диярлек баласында iPhone, хатынында iPad. Менә ирендә ай сайын кредит. Үтәле син гастрольләр саны буенча рекорд куйган җырчылар кредитның нәрсә икәнен дә белмәйди. Кемнәр алар? Иң популярлар, карыйп китек экранга. Әйдәгез карыйбыз. Гастрольләр рекордсмены номинациясе. Фирдус Тимаев, Гомер үтә. Рифат Зарипов, Кадашалар. Уйнап көлеп, җырлап биеп күңел. Ринат Рахматуллин, Чакыр гына мине. Чыгам зур юлларга. Гастрольләр рекордсмены номинациясе җиңүчесен атар өчен сәхнәгә генераль мәгълүмати партнер Бизнес онлайн электрон газетасы җәмәгатьчелек белән элемтә белгече Гайнетдинова Гуля Игорь кызын дәшәбез. Рәхим итегез. Добрый вечер, дорогие друзья. Газета «Бизнес онлайн» желает вам отличного настроения. А победителем в номинации «Гастролер года» стал Фирдус Тимаев. Желаю, Фирдус! Оның башқаша болуы мүмкін дә түгел иде.
Сахаровна обязательно уберге керек. Ана ничек инде кайчан уберге айган. Гуля Игоревна да упьяме. Иртеге бизнес онлайн синең турда язачак Фирдус. Тишиксез. Bir yılga bu yıl işsiz konsept koyuyoruz. 60 günü yol, şunun 50 günü şiirle büte. 10 günde Şuna göre benim konsertime gelgen için, konsertlarıma ergen için sizge bek zor rahmet. Bu mineketi göz sizdeki. Фирдус Тимаев. Дөрес булса ишеткәне Фирдус хәзер үз исемендә банк ачкан ди. Керек булса кредитны Фирдустан гына алып бара. Фирдус банк 6%-ка гына бирә. Мишерский 6% бирә, соңыннан 60 итеп ала. Фирдус банк. Шуңа күрә лучше алып тормаган хәерлерәк малай. Дәвам итик. Нәрсә дип дәвам итәбез? Әйдә, җырчыларыбызга гына күчик. Киләсе җырчыбызны игълан итәбез. Сезнең алкышларыгыз бик көчле яңгырырга тиеш булыр хәзер, чөнки сәхнәдә Башкортстанның атказаман артисты Гүзәл Әхмәтова. Сиңгене бит табасын Сагыштан сулса күңелем Табап тышкын саласын Худай ясын сөйләрдә Мәңге бергә янарга Әлдә син бар Йөрәгемне сагыштан даваларга Худай ясын сөйләрдә Мәңге бергә янарга Әлдә син бар Йөрәгемне сагыштан даваларга Сием дигән сүзең белән җанга җылы бирәтең Ходай биргән бәхте безгә күзләр тияп күрмәсен Худай ясын сөйләрдә мәңге бергә янарга Әлдә син бар йөрәгемне сагыштан даваларга Хисләремнән җырлыйм моңлы җырларым Икәү бергә җитәкләшеп үтсен гомер юллары Худай ясын сөйләрдә мәңге бергә янарга Әлдә син бар йөрәгемне сагыштан даваларга Казан! Сагыштан даваларга Гүзәл Әхмәтова. Зур рәхмәт.